Эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студия Фәнис Камал хәерле кичә, хәзер булачак темалар турында. Карантинга китүчеләр арта. Ситуация по новой коронавирусной инфекции в Республике Татарстан остается такой напряженной. Коронавирус белән бәйле бүгенге хәл һәм фаразлар никадәр дөреслеккә туры килә. Гөлнас Сайфетдинова. Әгәр балаңны эт тешләсә, Эт сикерде һәм аны җиргә аударды. Казанның мәшһүр Хәйдәр Бигичев урамында килеп чыккан катлаулы хәл турында тулырак Руслан Хысынҗанов. Ул туган җиренә 77 ел буе кайта. Подвиглары булмаса, безнең менә бу бүтән дөньяның дөньясы булмас. Спас районына хәбәрсез югалган солдатның җәсәден алып кайтып җирләделәр. Тарихи вакыйга турында Илгиз Шәкүров. Дин әһелләре Булгарга җыелды. Онлайн һәм офлайн аралашалар. Булгар җире ул уртак җиребез. Монда без килә алабыз, татарлар гына түгел. Диния нәзарәтләре арасындагы килешмәүчәнлек, кадрлар җитмәү, тагын нинди сораулар күтәрелә? Алия Хәйретдинова репортажында. Республикада коронавирус белән хәл катлаулы, шулай да ул тулы контрольдә. Президент Рөстәм Миңнеханов бүген вазгыятькә шундый бәя бирде. Иртәнге киңәшмәдә ул министрлык һәм оешмаларга берничә мөһим бурыч билгеләде. Беренчедән, планлы медицина ярдәме күрсәтүне туктатмаска һәм хастаханәләрдә өстәмә урыннар кирәк кадәр булырга тиеш. Сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков әйтүенчә, хәзер республикада 1200 өстәмә ятак бар, аларны кирәк булганда тиз генә әзерли алалар. Икенчедән, Рөстәм Миңнеханов даруханәләрдә кирәкле препаратлар булдыру һәм медицина хезмәткәрләрен саклану чаралары белән тәэмин итү мөһимлеген ассызыклады. Өченчедән, президент волонтерлар эше ничек оештырылу белән дә кызыксына. 65 яшьтән өлкәнрәкләр һәм сәламәтлеге какшаган кешеләргә мондый ярдәмнең бик кирәклеген дә искәртте. Узган тәүлектә Татарстанда тагын 45 кешегә COVID-19 диагнозы куелган. Аларның барысы да вирусны башка авырулар белән аралашып эләктергән. Бу хакта оператив штаб хәбәр итә. Пандемия башыннан республикада вирус белән авыруның 8190 очрагы теркәлә. Россия күләмендә дә күрсәткечләр югары килеш саклана. Соңгы тәүлектә 17 меңнән артык очрак ачыкланган. Мәскәүдә 5224, Санкт-Петербургта 715 кеше, Түбән Новгород өлкәсендә 376, Саратов өлкәсендә 187. Күршеләребез Мария Эл белән Чувашстанның икесендә дә 50-дән артык йоктыручы. Ульян өлкәсендә коронавирус диагнозы 200 кешегә куела. Татарстанда ковид белән авыручылар саны әле иң югары нуктасына җитмәгән. Аны яңа елдан соң көтәләр. Бу хакта бүген Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе Марина Патяшина белдерде. Инде менә коронавирустан вакцина декабрьдән да иртәрәк кайтмаячак. Бүгенге хәлне ничек бәялиләр? Ни өчен Татарстанда күрше төбәкләргә караганда авыручылар азрак, үлүчеләр саны федераль сайтлардагы мәгълүмат белән туры килми? Бу хакта Гөлнас Сайфетдинова. Летом-то или в августе до 22 случаев у нас было, и сегодня 55. То есть это тоже все равно говорит о том, что на сегодня сезон заболеваемости, он такой вот в пике и разгаре. Бу бездәге тәүлеклек саннар. Авыручылар көненә 100-дән арткан күрше төбәкләр белән чагыштырганда Татарстанда саннар түбән. Гәрчә ике арада чикләр ябык булмаса да, Роспотребнадзор башлыгы моның бер генә аңлатмасы бар ди. Низкую заболеваемость мы можем объяснить только. Авыручылар аз булу бездәге катгый административ чаралар белән бәйле. Алар әле март-апрельдә үк кертелде. Битлек кию оешмалардагы санитар кагыйдәләр үтәлеше булар барысы да саннарда чагылыш таба. Бүгенге 1089 кеше изоляциядә, ковид расланып өйдә дәваланырга тиешлеләргә чыгып йөрергә ярамаганлыгын тагын бер кат искәртәләр. Если вы становитесь свидетелем... Авыру саналган хезмәткәрегезнең кибеткә баруын яки күршегезнең чыгып йөрүен беләсез икән, кичекмәстән безгә Роспотребнадзор идарәсенә хәбәр итәргә кирәк. Башкаларны куркыныч астына куючылар административ җаваплылыкка тартыла. Ике атналык республикага коронавирустан вакцина кайткан иде. Аны 25 кешегә кадаганнар. Алар барысы да табиблар хәлләре яхшы диләр. Әлегә мондый прививканы күпләп ясату турында сөйләргә иртәрәк. Үзебез көтәбез. Кайчан безгә Мәскәүдән шу вакциналар киләләр, шундук без башлыйбыз вакцинацияне. Пандемия башыннан республикада 107 кеше ковид корбаны булды, әмма үлүчеләр саны буенча гомум Россия сайтында күрсәтелгән һәм республиканың оператив штабы биргән мәгълүмат аерыла. Бу хакта бүген Реальное время интернет сайтында зур мәкалә дөнья күрде. Федераль сайтка карасаң, кайбер көннәрне республикада 7 кеше үлгән, Татарстанда 2, иң күбе 3 очрак турында хәбәр ителә. Татарстан шу мәгълүматны элек ала, аннары федераль үзәгенә аны җибәрә. Шуңа күрә бездә бар бераз гына аерма. Нәтиҗәдә сан бер үк булыр.
Иң күп авыручылар кайчан булачак, вирус кайчан чигенер, фараз ясаучылар күп, тик түгел ничек буласын беркем дә әйтә алмый. Они не имеют под собой... Бу фаразлар фәнни яктан нигезле түгел. Вирус яңа, бик тәҗрибәлеләр дә фараз ясарга ашыкмый. Гадәттә медицина, эпидемиологиягә катнашы аз булган кешеләр фаразлый. Әлбәттә, сезонлы авырулар артачак. Ноябрь-декабрьдә күбәеп, яңа бәйрәмнәреннән соң бераз кимегәч, аннан соң тагын артырга мөмкин. Минем уйлавымча, быел да шундый сценарий булыр. Чөнки быел ОРЗ, ОРВИ, грипп, ковид белән үрелеп барырга мөмкин. Узган шимбәдә тагын 21 укучыны дәрескә кертмиләр, аларда ОРВИ симптомнары була. Бүген хастаханәләрдә гриппка каршы яңадан вакцина ясый башладылар. Аны 1 декабрьгә кадәр ясатырга киңәш итәләр. Гөлназ Сайфетдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Мәктәп яна лагерьләре пандемия вакытында эшләми торганнан соң кабат балаларны кабул итәчәк. Киләсе атнадан көзге каникул вакытында Казанда 14 меңгә якын укучы лагерьда ял итәргә тиеш. 157 мәктәптә Роспотребнадзор куйган барлык таләпләрне үтәп 5 көнлек сменалар ачыла. Юлламаның бәясе 858 сум, аның бары тик 15%-ны әтиәниләр түли. Каникул вакытында театр, музейларга баруда каралган. Өстәмә белем бирү учреждениеләре балалар өчен махсус режим белән эшләячәк. Санитар иминлек кагыйдәләрен үтәү хакында бүген Илсурмешин тагын бер кат Тут нет деления мы, они, мы все в одной лодке. Монда без дә, сез дә юк. Без барыбыз да бер кимәдә. Коронавирус белән хәлнең кайсы якка баруы үзебезнең җаваплылыкка бәйле. Беренче чиратта медицина хезмәткәрләре тырыша. Зур сәнәгать предприятиеләре һәм бизнес хуҗалары, сәүдә үзәкләре җитәкчеләре саклык чаралары үтәлешен тулысынча тәэмин итәргә тиеш. Баланы эттешләгән җәрәхәте дә, белешмәсе дә бар, әмма бу җинаять түгел. Полиция моның өчен эш кузгатуны кирәк дип тапмый. Казанда 7 яшьлек кызны эттешли. Әнисе хукук сакчыларына мөрәҗәгать итә, тик этнең хуҗасына карата җинаять эше ачмыйлар. Бу вакыйга турында интернетта кызып фикер алышалар. Шуннан соң килеп чыккан хәлне прокуратурада тикшерә башлый. Әлеге читрикле тема үзеннән башкаларның бигичи форамына Руслан Хөснетдинов юл тотты. Мин сумкаларын тотып кызымның, кичкенә улымның кулыннан җитәкләп, ул бездән 1-2 адым гына алда атлап барды кызым. Кадрия Шайдуллинның кызы Камиләне мәктәпкә илтүе була. Бергә барганнарын кызы телефонга видеога төшерә. Шунда эт ташланды диялар. Менә ул кадрлар. Случайно гына теге якта торган 2 хатын кызга эт белән төште. Карим йөгереп килә, мин даже әйтергә өлгермәдем. Кызым эт дип. Ул уже ярый бала үзе аңлап алып өлгерде борылырга. Эт сикерде һәм аны җиргә аударды. Баласын алып травмпунктка китә. Табиб эт эшләгән дип яза һәм котыру авыруыннан прививка ясатырга куша. Сул як под лопаткасыннан тешләгән аның травмпунктка баргач, бу битте ушып кына түгел, асфальтка җыгылып кына, бу бит теш изе дип. Кадрия Шайдуллина баласын табибларга күрсәткәннән соң полициягә шалтырата, аңа бүлекчәгә килеп, гариза язарга кушалар, язалар. Бер атнадан экспертиза уздырырга кирәк икәнен әйтәләр. Кадрия Шайдуллина табибтан белешмәм бар дип, моңа риза булмый. Полиция постоянно, хотя уже отказали, возбуждение делали. Так как не доказали даже, что вкус был. Бүген без Шайдуллиннар гаиләсен төшергән вакытта 2 этне беренчаксыз йөрткән тагын бер хатын кызга юлыктык. Алар доберман хуҗасы белән танышлар икән. Тик ни өчен этне урамга беренчаксыз алып чыгалар, сорауларга ачыклык кертү өчен телефон аша эт хуҗасы белән элемтәгә керәбез. Докситер, она занималась выгулом. Минем этне ул көнне акча түләп хайваннарны тәрбияли торган кеше карады. Урамга да ул алып чыккан иде. Этнең муенчагы өзелеп, ул юл буенча чаба башлый. Шунда машина бәреп китә. Куркып мин дә урамга чыктым. Ни күзем белән күрим, эт кыз янына чаба. Ул аңа кычкыра. Эт үрді дә юлын дәвам итте. Секунд ішінде таңа ташлана да тешли дә алмый иде. Бу йортта яшәүче күршеләре кисәтү ясап, тәмам ардык диләр. Вечером мы гуляем, например, с мужем выходим, и она их отпускает. А там вот такие они. Мин үзем дә куркам, аны күргәч, без или подъездга керәбез, или көтеп торабыз, пока ул узганча иткәнче. Конечно, куркыта. Ул йөрсен, этсен этләрен. Ну, намордник белән, конечно же. Полициядә хәбәр итүләренчә, эт чыннан да беренчаксыз була. Бу ханымга моның өчен 300 сумнан алып 1000 сумга кадәр штраф салалар. Шуның белән эш ябыла. Баланың нинди тән җәрәхәтләре алганын төгәл билгеләү мөмкин түгел. Чөнки зыян күргән кызның әнисе экспертиза уздырудан баш тартты. Шунлыктан җинаять эше дә ачылмыйча кала. Тик ни өчен табиблар биргән белешмә полициягә дәлил булмаган. Бу хәл прокуратурада шик уята. Постановление об отказе возбуждения уголовного дела признано необоснованным. Җинаять эшен ачмау нигезләнмәгән дип табылды. Материаллар полиция бүлегенә өстәмә тикшерү уздыру өчен кире кайтарыла. Эт хуҗасыннан сорау алыначак һәм кыз дәваланган оешма биргән документлар да яңадан каралырга тиеш. Моңа охшаш очрак җәен Яршалыда булган иде. Монда эт бер кызның йөзен йырта. Ул чагында прокуратура эт хуҗасына җәза буларак 1 ел төзәтү эшләре билгеләү
итмәүне сораган иде. Казанның Хәйдәр Бигичи форумында килеп чыккан хәл буенча мәсьәлә әлегә ачык кала, этләр һаман да урамда беренче аксыз йөрүен дәвам итә. Руслан Хусайнов, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Әгәр сезнең дә безгә әйтер сүзегез булса, WhatsApp-ка языгыз. Номеры 89874-200101. Яңалыкларына фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәрергә мөмкин. Кызыклы мәгълүмат булсынмы, борчыган мәсьәләләрме, барысын да кабул итәбез. Туган җиренә мәңгелеккә кайтыр өчен аңа 77 ел вакыт кирәк була. Бүген Спас районының Гусиха авылына солдат Николай Спиридоновның жасадын алып кайтып җирләделәр. Бөек Ватан сугышында истребительләр полкында хезмәт иткән пилот 1943-нең апрелендә чираттагы биремне үтәргә чыгып киткәч югала. Туганнары кайда хәлак булуында, җирләнүен дә белми яши. Менә хәзер самолеттан Краснодар өлкәсендә казыганда истабарлар таба. Әлеге тарихи вакыйга турында тулырак Илгиз Шакуров. Авылда аны якташлары дип түгел хәбәрсез югалган Николай дип беләләр. Бу мизгелне туганнары 77 ел көтә. Краснодардан хат килгәч, төн йокылары кача. Я вчера не могла ничего делать. Кичә көне буе үз-үземә урын таба алмадым. Бөтен уйларым шушы хакта булды. Табылу турында хәбәрне ишеткәч, барлык туганнарга хәбәр иттем. Бу безнең өчен бик көтелмәгән хәл. Николай Спиридонов фронтка туган авылыннан 21 яшендә китә. Әтисе һәм апасы да сугышка алына. 42-нче гвардия истребительләр полкында хезмәт итә. 1943 елның апрелендә чираттагы биремне үтәргә чыгып китә һәм югала. Үзен һәм очкычының кисәкләрен Краснодар эстабарлары Геленджик тирәсендә таба һәм Татарстанга юллый. Бүген батырны туган авылында җирләделәр. Авылдашлар арасында аны хәтерләүчеләр бар әле. Мы очень рады, мы благодарны всем. Будем чтить его память. Бездә менә хәзер Татарстанда карагыз нинди матур көн. Аларның подвиглары булмаса, безнең менә бу безнең дөньяның дөньясы булмасы. Соңгы 2 елда Спас районына 3 кызыл армиячене алып кайтып җирләгәннәр. Эстабарлар үз эшләрен туктатырга җыенмый. Поиску отряд 10 ел үз эшен эшләй. Алар һәр елны солдатларның түгел, элекке сугыш кораллары табалар. Аларның үз музейлары бар. Без батырларны белергә тиеш, тарихны онытмаска тиеш. Гомумән алганда Спас районыннан фронтка 13 меңнән артык кеше киткән. Һәр икенчесе яу кырыннан әйләнеп кайтмый. 3 меңгә якын солдат әле дә хәбәрсез югалган булып санала. Аларны һаман да туган җирләрендә көтәләр. Спас районыннан Илгиз Шакуров, Вероника Гайнетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Диннәр арасындагы татулык, яшьләрнең радикаль юнәлешләргә кирип китүенә юл куймау, ислам тарихы һәм мәгарифе мәсьәләләре. Бүген Болгар Ислам академиясендә шулар турында сөйләштеләр. Анда Россия мөселманнарының дини тәгълимат мирасы дигән халыкара форум башланды. Ислам дөньясында ниләр бурчы уята һәм ни өчен Татарстан төрле диннәрне берләштерүче үзәккә әверелә бара. Тулырак Алия Хайретдинова. Болгар Ислам академиясе ул күптән инде рухи мәйданчыкка әверелде. Дин белгечләре форумына моннан да яхшырак урынны табып та булмас иде. Форум исә үзе ислам тарихын һәм мәдәниятен яхшы белүче белгечләр әзерләү буенча федераль проект нигезендә оештырыла. Быелгы форумда катнашучылар узган елгыдан 2 тапкырга кимрәк. 200 делегатны ара калдырып утырталар. Күпчелек ил шикләренең ябык булуы һәм санитар-эпидемиологик хәл араларны ерагайта. Әйтик, Мисыр, Гарәп әмирлекләре катнашучыларны онлайн гына сәламли. Катнашучылар Мәскәү, Татарстан, Карачай, Черкес, Ингушетия, Башкортстан, Дагыстан, Чечнядан, дин галимнәре, шәкертләр, мөфтиләр, җәмәгать эшлеклеләре, дәүләт җитәкчеләре икенче елын очраша. Ковид мәсьәләсе дә бар, бүгенге гаилә мәсьәләләре дә бар, күп мәсьәлә бар. Без бәлки уйлыйбыз, проблема, бәлки это проблема түгел, но беренче проблема это берлек. Единство, сплоченность безнең арабызда. Форумның көн үзәгендә дин ара, милләт ара багланышлар, экстремизмга каршы туру мәсьәләләре. Дөрес эш итү өчен белемле белгечләр кирәк, айрыша дин өлкәсендә тирән белемле булганнар. Быел Дагыстаннан 4 шәкерт Болгар Ислам академиясендә укып, ислам фәннәре докторы була. Нам очень необходимо. Безгә югары квалификацияле белгечләр бик кирәк. Мондый форумнар исламның фән буларак дәрәҗәсен күтәрә, аны өйрәнергә этәргеч бирә.
Мәгариф, ислам турында белем туплау төп темаларның берсе. Катнашучылар фикеренчә, белем алу мөселман яшьләрендә гражданлык позицияләре дөрес формалашуга һәм аларны радикаль агымнардан сакларга ярдәм итә. Кеңгә аңлатабыз, киңәшәбез бер-беребез белән ничек бу тәртипкә китерергә бөтен булган хәлләрне һәм шул киләчәк яшьләребез шул экстремизмда, терроризмда кермәсеннәр, кушылмасыннар. Это возможность. Бу очрашу төрле илләрдән килгән дин әһелләренең тәҗрибәсен өйрәнү өчен зур мөмкинлек. Бәлки алар төрле юнәлешләрдә эшлиләр, әмма максатлары уртак дип уйлыйм. 85 муфти бар Россиядә. Аларны берләштерә торган оешма юк, кызганыч. Ләкин Булгар ул ничектер нейтраль урын булып санала, шулай күренә. Мәсәлән, Равил хәзрәт, Талгат хәзрәт рәхәтләнеп монда килә ала. Шул нисбәттән Булгар җире ул уртак җиребез. Монда без килә алабыз, татарлар гына түгел. Кавказ халык, Крымнар да килә. Аллаһка шөкер, шундый урыныбыз бар. Әгәр дә без динебез буенча гамәл кылсак, Коръән китабыбызны өйрәнсәк, радикализмга урын калмаячак. Форум 5 көн дәвам итә, аңа онлайнда кушылырга мөмкин. Трансляция 4 телдә: русча, татарча, инглизчә, гарәпчә алып барыла. Булгардан Алия Хайретдинова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанларга телефонны спам белән шүпләүчеләр һөҗүм итә. Билгесез номерлардан бер туктаусыз шалтыратулардан ничек сакланырга һәм ул кем өчен отышлы? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз. Алдагы минутларда. Татарстан колонияләрендә тоткыннарга алкоголь һәм наркотиклардан котларга ярдәм итәләр. Преступление совершил для того, чтобы приобрести новую порцию дозу или алкоголя или наркотика. Тернәкләндерү курслары күпме дәвам итә һәм алардан соң әфион тоткынына котлып буламы? Тулырак Шулпан Касымова. Йөзүчеләр җәйге Олимпия уеннарына Казан аша барырга җыена. Улучшила свой самый лучший результат на 40 соток. Достаточно много для полтинника. Башкалабызда узучы Россия чемпионаты турында Илдар Сафиуллин. Иректән мәхрүм ителгәннәргә Татарстан колонияләрендә ярдәм итәләр. Сүз кайчандыр наркотик белән мавыгучылар турында бара. Пациентларга әфион тоткыныннан котылырга психолог һәм социаль хезмәткәрләр булыша. Иң мөһиме, кешенең дәваланырга теләге булырга тиеш диләр. Биредә әлеге проектны Вера иҗтимагый оешмасы тәкъдим итә. Аны Сәрия Сабурская һәм җәзаларны үтәтү федераль хезмәтенең Татарстан буенча идарәсе ярдәме белән узган ел 19нчы колониядә эшләтеп җибәрделәр. Ул уңай нәтиҗә биргән. Халымны 2нче колониядә дә кулланырга булганнар. Тулырак Шулпан Касымова. Что вы из такого существенного, из такого глобального жизненного поняли? Психологлар белән аралашалар, лекция тыңлыйлар һәм шәхси дәресләр. Әлеге проект Казанның 19нчы Цәтүк колониясендә 2019 елдан башлап тормышка ашырыла. Тернәкләндерү программасын 38 кеше узган. Шуларның 26-сы иреккә чыккан инде. Я сам ничего не смогу, а мы вместе мы можем. Әлеге ират төрмәдән 1 айлык чыккан, 8 тапкыр хөкем ителеп, 3 тапкыр Цәтүк колониясенә эләгә. Тернәкләндерү курсларында үз теләге белән 8 ай шөгыльләнгән. Бу 8 айда мин бик нык үзгәрдем, яхшы якка. Әфион куллану теләге юк хәзер. Иреккә чыкканнан соң да аларны иҗтимагый оешмалар күзәтә. В большинстве случаев әлеге курсларда кеше наркотикларны узак вакыт кулланмый һәм үзен кулда тота алам дип уйлый. Тагын шушы тоткынга эләкмәсен өчен без аларны күзәтәбез. Дәвам итәбез. 2 кеше миндә дә булдылар. Менә приемга килделәр, үзләренең фикерләрне әйттеләр, миңа сөйлиләр, ничек менә алар чыктылар, ничек иләренә алып баралар, ничек эшкә ничек керделәр. Бу тәҗрибәне хәзер 2нче колониядә дә кулланалар. Тернәкләндерү үзәгендә 16 кеше шөгыльләнә. Курслар 6 айдан алып 1 елга исәпләнгән. я когда оказался колониягә эләккәннән соң үткән тормышыма нәтиҗәләр ясый башладым. Заманында алкоголь эчемлекләр белән дә, наркотиклар белән дә мавыктым. Тернәкләндерү отряды ачылгач, сөенеп бетә алмадым. Алга таба минем аек тормыш алып барасым килә. Татарстанның төзәтү колонияләрендә 7000-гә якын кеше исәпләнә. 4тән бире наркотикларның законсыз бәйләнеше белән бәйле матдә буенча хөкем ителгән. Иреккә чыккач аларның яртысы кабат җинаять кылырга мөмкин диләр белгечләр. Данный программы бүгенге көндә 19нчы һәм 2нче төзәтү колонияләрендә әлеге категория заттарга карата социаль психологик эшне алып бару өчен яхшы шартлар булдырылган. Ул хөкем ителүчеләрне иреккә чыгарга әзерләй. Әлеге проект Россия һәм Татарстан президенты грантына оештырыла. Әгәр тернәкләндерү уңышлы узса, кешене наркология клиникасында хисаптан төшерәләр. Проектка иң зур бәя шул булачак. Шулпан Касымова, Айдар Кунафин, Яңа Гасыр каналы.
Эш урыннарында кешеләр ни сәбәпле имгәнә һәм гомумән бәхетсезлек очраклары нидән килеп чыга? Бүген Казанда иң еш очрый торган кагыйдә бозуларны атадылар. Еш кына төзелешләрдә баскыч, лифт шахталары кебек урыннар махсус тасма белән әйләндереп алынмаган була. Биектә эшләгәндә иминлек тиешле дәрәҗәдә түгел. Моңа өстәп эшкә өйрәтелмәгән хезмәткәрләрне җәлеп итәләр. Быел гомумән алганда эш урыннарында имгәнү 16%-ка кимегән, шулай да 58 бәхетсезлек очрагы теркәлә. 7 кеше үлә. Имгәнүләрнең күп өлеше җитештерү цехларына, сәүдә һәм төзелеш өлкәсенә туры килә икән. Урам себерүчеләрнең хезмәт хакын арттыру торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә кадрлар җитмәү мәсьәләсен өлешчә хәл иткән. Быел җыештыручыларның кереме 3000 сумга арта. Казан мэриясендә узган киңәшмәдә хезмәт базарындагы хәлгә аерым тукталдылар. Кышын башкала ишегалларын җыештырырга 3000 җыештыручы чыгачак. 195 махсус техника берәмлеге дә эшләячәк. Ишегалларындагы кар 6 сәгать эчендә чистартылырга тиеш. Әгәр алай түгел икән, кешеләр идарәче оешмага зарланырга хокуклы. Гариза Открытая Казань сайтында яки 063 телефон буенча да кабул ителә. В 2019 году было принято решение о увеличении муниципального тарифа на жилищные услуги. 2019 елда торак хезмәтләргә шул исәптән ишек алды җыештыруга муниципаль тарифны арттыру турында карар кабул ителде. Бу урам себерүчеләрнең хезмәт хакын күтәрергә мөмкинлек бирде. Хезмәт хаклары уртача 3000-гә артты һәм гомумән алганда 20 000 сумны тәшкил итә. Үсеш якынча 18%. Татарстанда иң яхшы онытны ачыклыйлар. Фотоконкурс үткәреп, җиңүчеләр тиздән билгеле булачак. Өлкәннәр 10 көнлегенә багышланган чараны Бердәм Россия партиясенең Татарстан бүлеге оештырган. Хәзер конкурсның икенче өлеше бара. ТАССРның 100 еллыгы, җиңүнең 75 еллыгы һәм Минем гаиләм тарихы номинацияләрендә җиңүчеләр ачыкланачак. 25 октябрьгә кадәр һәр катнашучы оныклары, әбиләре, гаиләләре сурәтләнгән фоторәсемнәрне иң яхшы оныгым хэштагы белән социаль челтәрләргә урнаштырырга тиеш иде. Анда 1500-га якын кеше катнашкан. Җиңүчеләрне 30 октябрьдә атаячаклар. Республикада Обилимпикс 2020 һөнәри осталык буенча милли чемпионатның төбәк этабы башланды. Ул мөмкинлеге чикле булган мәктәп укучылары, студентлар һәм белгечләр арасында уздырыла. Алар 14 ноябрьгә кадәр һөнәри белем бирү оешмаларының 23 майданчыгында көч сынашачаклар. Түбән Камада уздырылучы ярышта хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Һәр хәрәкәт түгел башкарылырга тиеш. Кичкенә генә хата җибәрсәң дә штраф баллары языла. Ярослав Полунин бәйгедә үз осталыгын күрсәтә. Хочу поучаствовать, чату думать, интересно сидеть. Мне нравится делать робот, программу создавать. Начар ишетүче Ярослав биремнең шартларын диккать белән тыңлый. Эшне түгел башкару өчен һәр сүзне дөрес ишетү мөһим. Эти соревнования, они повышают дух. Монда ярышларда катнашу физик мөмкинлекләре чикле булганнарга тормышта үз урыннарын табарга ярдәм итә. Алар җәмгыятькә кирәкле булуларын тоялар, уйлап таба алуларында эшли белүләрен күрсәтәләр. Конкурсантлар робот куллары белән эретеп ябыштырырга, төрле рәсемнәр төшерергә, роботларны сәнәгатьтә куллану проекты уйлап табарга тиеш иде. Фантазияларында эшкә җиктеләр. Футболчы хәтта янгын сүндерүче роботлар булдырырга дигән тәкъдимнәр яңгырады. Үз һөнәрләрендә иң яхшы исеме өчен 600-дән артык конкурсант көрәшәчәк. Җиңүчеләр ноябрьдә узачак илкүләм чемпионатта төбәкне тәкъдим итү хокукын ала. Түбән Кама телевидениесе белән берлектә Нәфисә Җиһангирова, Яңа гасыр каналы. Язын кермәгән суга көзен керделәр. Казанда йөзү буенча Россия чемпионаты башланды. Коронавирус туралы куркынычы булу сәбәпле катнашучылар саны бермә-бер азрак, 60 төбәктән 460 кына йөзүче җыелган. Шуларның 25-е Татарстаннан. Битлектне суга кергәндә генә салалар. Һәр спортчы өчен ярышның әһмияте бик зур. Казандагы ярыш Олимпия уеннарына әзерлек булып тора. Бассейнда иртән йөзү җиңелрәкме, киченме? Беренче стартлар турында тулырак Илдар Сафиуллин. Бер суга ике тапкыр кереп булмый дигән фәлсәфи гыйбарә йөзүчеләргә кагылмый. Россия чемпионатында катнашу өчен спортчылар бассейннан чыкмыйча да әзерләнә. Бүгенге шартларда физик әзерлек кенә түгел, тән температурасы да контрольдә. Санкт-Петербург кызы Евгения Чекунова беренче стартта ук Россия рекордын яңартты. Судан чыккач ук битлеген киеп куя. Особо не готовились. Мин 50 метрда ярышларга бик әзерләнмәдем дә. Без тренер белән 200 метрда брас алымы белән йөзәргә дип килдек. Шулай да көчне сынап карарга булдым. Иртән йөзеп караган идем, кичен нәтиҗә тагын да яхшырак килеп чыкты.
Бу ярыш Олимпия уеннарына әзерлек. Әнә Мәскәү егете Антон Чопков Токиода узарга тиешле җәйге иң дәрәҗәле ярышларда катнашырга кандидат. 2016 елгы Олимпиадада ул бронза медаль яулаган иде. Мы все успели сделать. Барысы да план буенча бара. Әзерләнергә берни дә комачауламый, Казанга җиңәргә дип килдек. Алда безне Олимпия уеннары көтә. Казанның су спорт сарае Халыкара су спорты федерациясының әзерлек үзәге дә булып тора. Шуңа монда чит ил спортчылары да катнаша. Дөрес, читтән килүчеләр тест тапшырырга тиеш. Пандемия чорында спортчылар бер айга якын шөгыльләнмәде. Шуңа бу ярышлар өчен бик тә кадерле. Шул исәптән чит ил вәкилләренә дә. Ярышларның Казанда узуы очраклы түгел, монда оештыру дәрәҗәсе бик югары. Илнең 60 төбәгеннән 450дән артык спортчы килгән. Башка елларда катнашучылар саны 700-гә җитә иде. Алар арасында татарстанлылар да бар. Не доехали, да, часть ребят? Кайбер төбәкләрдән килә алмадылар. Әлбәттә, кызганыч, спортчылар азрак. Шулай да ярышны уздырырга мөмкинлек бар. Залда җанатарлар юк диярлек. Алар урынында катнашучылар һәм тренерлар һәммәсе битлектән. Люди плывут уже существенные. Бик җитез һәм көчле yüзәләр. Россия Кубогы ярышында булайык түгел иде. Конечно, все относятся к... Хис кичерешләр яхшы. Бу зур спорт бәйрәме. Будем надеяться. Зур ярышлар шулай башланып китсен иде инде. Йөзү буенча Россия чемпионаты Казанда яз аенда узарга тиеш иде. Тик пандемия аркасында кичектерелде. Йөзүчеләр 5 көн дәвамында Олимпия уеннарына якынаю өчен бөтен көчен куячак. Илдар Сафиуллин, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Уңышлар сезгә. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Данил Мастер белән бергә бар якларын да исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3 проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәр Восстания урамы 23-нче йорт, телефон саны 2-167-166. Данил Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда иртәнге болытлы һаваны кояшлы көн алыштыра. Республикабызда антициклон тәэсире көчле, бу һава шарларына берникадәр үзгәреш кертә. Явым-төшемнәр кими, температура бераз төшә. Төньяк көнчыгышта 3 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста иртән болытлы һава, аннары төшкә кадәр дә, төштән соң да аяз көн көтелә. Бу атнада кояшлы көннәр күп булачак дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта төнге температура -1 градуска төшә, көндез аяз һәм нибары 1 градуска кадәр җылы. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә төштән соң кояшлы көн сөендерәчәк, җилтен яктан уртача тизлектә исә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта явым-төшемнәр көтелми, 2 градус җылы. Күңелдә уйлар якты булса, аны болытлы көннәрдә караңгылата алмас ди халык әйтемнәрендә. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль шелтер медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм bunlar белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Буыннарны операциясыз дәвалау технологиясе авторы Оксана Кузина сүзләре бу. Үз пациентларыбызга без катлаулы хирургияләр аша дәваланудан баш тартырга киңәш итәбез. Бары бер укол артрозның соңгы стадиясендә һәм некроз вакытында авырткан буынны саклап калырга мөмкинлек бирә. Буыннарны төрле яшьтә тулы тормышка кире кайтарып булганын доктор Оз медицина үзәгенә килеп инаныгыз. Казанда явым-төшемнәр көтелми, 4 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыштан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 768 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 70%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар, сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.